Сираттағы йылы істәлеклі тәбрикләү хатын тыңлау өсөн экран алдына якынырак Фирдәүсә Мөсәвир кызы Мөхәммәтиянованы сакрабыз. Безнең кадерле кешебез ямьле яз көннең матур бер аенда Муйылдар хуш ет бөркеп сәскә аткан мәлдә 1961 елның 8 майында Дәүләкән районы Ахун авылында Сания һәм Мөсәвирдің матур гаиләһендә дөньяга аваз һава тип башланып китә хат юлдары. Кадерле кешебез ишле гаиләләр 4-нчесе. Бала сагыннан җаваплы, ныгышмал кыз апайдары Вәлия, Зинфира, кустылары Урал белән Фәнискә ныклы терәк була. Мәкәш урта мәктәбен тамамлагандан һуң апайдары артыннан Үзбәкстанга юллана. Бында укырга инә. Ошо вакытта буласак тормыш иптәше Илдусты сората. 3 ел дуслашып йөргәндән һуң яшьтәр мәңге бергә булырга дип тормыштарын бәйләй. Береннән бере матур 3 алмалай кызга Лилия, Лиана гүзәргә гомер бүләк итә алар. Сагу тормыш юлын тәбездең кадерләребез. Тормыш куйган кәртәләргә бирешмәй кулга-кул тотынып бергә атлайдар. Бергә йисергән һынаудар гаиләне ныгыта гына. Кызлары бер-бер артлы кияүгә сыгып гаилә кыра. Өлкәнебез Лилия Өфөлә төпләнә. Һәләтле 2 бала Ясмина белән Эмирне тәрбияләй. Лианабыз әсәебез янында 2 хөлектәй кыз бала үстерә. Кесебез гүзәл кияүбез белән Тимур исемле ул тәрбияләй. Әсәебез менән атайыбыз ян сәрдәре өсөн өдөлеп торган олатай өләсәй булды. Кызганыска күрә 2018 елда озак авыргандан һуң атайыбыз Илдус бакыйлыкка күсте. Әсәебез без балалары ян сәрдәре өсөн артабан яшәргә көч тапты. Фирдәүсә Мөсәвир кызын үзенең яшәгән калаһында ла хөрмәт итеп яратып торалар. Ян сәрдәре лә өләсәләре өсөн өдөлеп тора. Бүгенге матур көндә якыныбызны котлап, йөрәк түрендәге иң йылы хисләребезне, рәхмәт һүзләребезне генә yetkirгебез килә. Безнең һөйүкле кешебез алтын йөрәкле, киң, саф күңелле, туган янлы тормыш яратусан кеше ул. Әсәебезнең табыны һәр вакыт мул бешкән аштары, бәлештәре, былаулары, телеңдә йотырлык, ашап туймаслык килеп сыга. Бүгенге көндә без йөр йөзендәге иң бәхетле балалар. Туып үткән нигезебезгә, әсәебезнең зур табынына тормыш мәшәкатьләребезне бер азга гына онытып, ял итәр өчен вакытлы сагына булса ла бала сагыбызга кире әйләнеп кайтырга бергә елабыз. Әсәкәйбез һиңә бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тыныслыгы, кырыстай ныклы һаулык. Тормышыбызга ям өстәп, безнең арабызда озын-озак гомер итүен теләйбез. Муйылдарым сәскә аткан сакта, агыйделем сыгып ярдардан. Һин Фирдәүсә матур бер кыз бала, яшәү ямен алдың улардан. Үҙең нисек ихлас һәм кешелекле, өс кызың да шундай сибәрдәр. Ияндәрең һине һөйүп яшәй, нәнәй ул безнең тияләр. Сәламәтлек улар һиңә теләп, ак бәхеткә төрһен язмыштар. Мәрхәмәтле озын тормыш һиңә Ходай бирһен олы шатлыктар. Йөрәгеңнең сихри күңелендә сәскә атһын бала бәхете. Фәрештәләр канат кагып һәр сак бүләк бездән әсә тәхете дип, матур шигырь юлдары менән котлау сәламен Өфө калаһында яшәүсе кызыгыз Лилия, ян сәрдәрегез Ясмина менән Эмир тамамлай. Шулай ук матур котлау хатына Лияна гүзәл кызыгыз, уларның гаиләләре, апайдарыгыз Вәлия, Зинфира, кустыгыз Фәнис, кияүгез Виктор, Башкортстанда, Екатеринбургта, Алматала яшәүсе Мөхәммәдиевтар, Мустафиндар, Кузьменко, Хамараевтар, Мөхәммәтияновтар да кушыла. Хөрмәтле Фирдәүсә Мөсәвир кызы, бездә барлык иҗади төркем исеменнән туган көнегез белән котлайбыз. Балаларыгызның, ян сәрдәрегезнең күңел йылыһын, якындарыгызның кадер хөрмәтен тоеп, муллыкта имен-һау яшәгез. Хәзер яңгыраясак йөрдә фәкать һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлагыз. Бу җырымны кадерле, хөрмәтле әнкәйемә багышлыйм. Исәнлек, саулык теләйм. Бәхетле картлык. Барысы өчен дә әнкәй зур рәхмәт. Yerden oturup çeş taradım, küzgülerge koramadım, yol kaldırıp çeş taradım, koytamaz mı deyip benim ne gaziz balalarım, balalarım, yola
Şaştım